Кичке 9 ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Рәхим итегез, бар телләрдә дә йомшак яңгырый. Казан WorldSkills дөнья чемпионатына килүчеләрне сәламли. Кайсы ил командасы үзләренең җиңү символын алып килгән, кемгә Казанга килү әле балачак хыялы булып торган. Бу хакта Алия Хәйретдинова. Актив яшьләргә фатир. 23, у меня своя квартира. Студент чактан ук егет кызларга торак алырга мөмкинлек бирүче программа турында Фәйрүзә Мәҗитова. Матурлыкны бозу кемгә кирәк? Шаклап кына бетереп булмый инде яшәклекне. Кабан буе объектларында рәсем ясаучыларны табалар. Аларны нинди җәза көтә? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Краснодар краенда 1943 елны бәреп пешерелгән самолет калдыкларына тап булганнар. Аның белән Татарстан кешесе идарә иткән дигән фараз бар. Родился в Казани в 18 году. Был кадровым военным. Кем ул? Һәм аның Татарстанда туганнары калганмы? Бу хакта Рәнзилә Гафиятуллина. Казан WorldSkills дөнья чемпионатында катнашучыларны каршы алуын дәвам итә. Кемдер үзенең җиңү символын алып килә, кемнеңдер бүген балачак хыялы Казанны күрү тормышка ашты. Иши һөнәрләр чемпионатына кадәр берничә көн калып бара, командалары буш вакытларын ничек үткәрергә уйлый һәм ни өчен үзләре белән Арыслан йөртә. Нигә Кореядан килгән катнашучыга вертолет заводы кирәк? Бу хакта тулырак Алия Хәйретдинова. Кунаклар волонтерларның кулында таныш сүзләр күрә дә елмаеп җибәрә. Аларны каршы алалар, димәк көткәннәр. WorldSkills'ка Нидерландтан килгән команда кызыл-сары төстәге киемнәре белән аерылып тора. Үзләре белән җиңү символы Арысланда бар. Истәлекле урыннарны күрәсе килә. Казан турында ишеткән бар, әмма бүген ял итәргә дә кирәк. 5 сәгатьлек юл нык ардырды. Кунаклар тиз генә автобуска утыру юлын кайгырта, әмма камера каршында арулары онытыла, хәтта истәлекле бүләк тә тартып чыгаралар. Oh, thank you very much. It's the first present. I think we are going on Экскурсияләргә барырбыз дип уйлыйм. Бер мәктәп, бер ил проектында да катнашабыз. Калганын күз күрер. I think a little outsleep and then we go. Шерем итеп алырга кирәк. Юл ардырды бит. Шуннан истәлекле урыннарга барасың килә. Казан турында мин берни белмим, әмма ул миңа инде ошый да башлады. Аэропортыгыз менә дигән. Монысы инде Көньяк Корея командасы кулларында самолетта йоклый торган мендәрләр. Йокы туйган йөзләре көләш, ашыкмый гына фотога төшәләр. Кемдер шатлыгын яшерә алмый. Казанны китаптан күреп, кичкенәдән үк Татарстанга сәяхәт кылу хыялы бүген тормышка аша. Минем вертолет заводын күрәсем килә, аның җитештерү куәте турында күп ишеткәнем бар. Һәрбер команда җиңүне үзенчә чакыра. Кемдер онытылып, җырлый, бии гимн башкара. Кемдер кыскалыкта ысталык дип хөр тавыш белән ике сүз әйтеп куя. Август азагында бар юллар Римга түгел, Казанга илтә. Чөнки нәкъ менә Татарстан башкаласы эшче һөнәрләр дөнья чемпионатын кабул итә. Төрле илләрдән килгән катнашучыларны волонтерлар каршы ала, соңыннан алар менә бу автобусларга утырып, Универсиада авылына юл тота. Әле бүген кичкә Казан, Һиндстан һәм Монголиядан килгән катнашучыларны да каршы алырга әзер. Алия Хәйретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Гадел Россия фиркасы бүген сайлау алды кампаниясының беренче өлешенә нәтиҗә чыгарды. Һәр округта депутатлыкка кандидатлар тавыш бирүчеләр белән 100дән артык очрашу уздырган, дебатларда катнашалар. Яңа сайлау алды роликлары әзерләргә һәм өстәмә тираж белән буклетлар чыгарга җыйналар. Шулай ук партиянең республикадагы штабында Дәүләт Думасы депутаты Олег Шейнның Татарстанга сәфәре программасы да әзерләнә. 2000 урынга исәпләнгән ресторан, швед өстәле һәм 5 көнгә төрледән-төрле меню. Чемпионатта катнашучылар һәм кунакларны ашату өчен 3 майданчык әзерләнгән. Казан Экспо, WorldSkills авылы һәм теннис академиясе бу хакта бүген мэрияда узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Менюны башта Роспотребнадзор карап тикшерә, шуннан соңына рөхсәт бирә. Анда 3 төрле кухня, Европа, Азия һәм татарның милли ризыклары хәләлдә булачак. Барлык туклану урыннарында инглиз телен белүче хезмәткәрләр эшли. Дөнья чемпионатын бәйрәм кайфы белән каршы алырга кирәк. Кешеләр бергә килеп ярышларда катнашып кына калмыйча, кунакчыл Казаныбызның һәм анда яшәүчеләрнең күңел җылысында алып китсен иде.
Бүгіннен Qozon WorldSkills режимында яши башлады. Урамнарда чемпионат логотиплары белән бизәлгән пассажир ташучы техника, машиналар, WorldSkills кунаклары өчен бүгеннән махсус автобус һәм поездлар йөри башлады. Барлыгы 202 автобус, 59 микроавтобус, 89 җиңел машина һәм 40 электричка. Аларны йөртүчеләр махсус укытыла. Чемпионат маршруты белән Айза Шаймарданов танышты. Электропоездың тавышы артык ишетелмәсә дә, ул ерактан ук кычкырып тора. WorldSkills логотипы белән бизәлгән яңа, заманча һәм тәрәзәдә волонтерларның шат йөзләре. Поезд аэропортка килеп төште. Нәрсәләр көтәсез? Ничек әзерләндегез әлеге чемпионатка? Без английский телен әзерлек күтәрдек. Әле берничә кеше белән таныштык. Посмотрели Казань, первый раз проехали по этому маршруту, достаточно интересно. Чемпионат вакытында поездлар 2 тапкыр күбрәк йөри. Казан үзәгеннән аэропортка барлыгы 40 поезд хәрәкәт итә һәм шуларның яртысы бернинди тукталышларга һәм станцияләргә дә туктап тормый. Менә шушындый заманча вагоннар, кондиционер, бәдрәф. Аэропорттан утырдың һәм Казанга син 20 минут вакыт эчендә килеп тә җитәсең. Аэропортта төшкән кунакларның берелеше нәкъ шушыннан китәчәк бит. Барлыгы 30 мең кешене йөртер дип көтелә. Яңалыклар купил инде дополнительно 16 поезд була. Сәгать 6-да 20 минутта керешә поездларга, 2-дә унда бетә. Казанга кунаклар узан атна да килә башлады. Беренче итеп Ираннан аяк бастылар. Бүген алар ташкын кебек төрле илләрдән агылачак. Аэропорттан кунакларны махсус автобусларда да каршы алачаклар. Бәдрәфле, кондиционерлы һәм тәҗрибәле машина йөртүчеле. 36 ел рульдә баручы Назиф Мирзахитов. Таң тишегеннән киләбез инде, безнең шул маршрутлар изучать иттек. Техника безопасность. Клиентлар чыгып китә, машинаны тикшерергә кирәк. Барлыгы 202 автобус, 59 микроавтобус һәм 89 җиңел машина. Они распределены все уже. Аларның һәммәсе төрле клиентлар өчен әзерләнгән. Кемдер отельгә бара, кемдер каршы ала. Иң зур транспорт хәрәкәте 22 һәм 27 августта булыр дип көтелә. Моннан тыш гади халык өчен махсус бушлай автобуслар йөриячәк. Алар Казанның Имәнлек, Тукталышы, Сахаров урамы һәм Казан Нуры мәчете янындагы сәүдә үзәкләре яныннан китәчәк. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Кызганыч кунаклар кабул итәргә 4 ел буе әзерләнгән Казанның йөзенә бу ялларда топ төшерделәр. Кабан күле буе объектларын билгесез затлар пычратып буяп та китә. Бүген гаипләрнең эзенә төштеләр. Алар 18, 23 һәм 24 яшьлек егетләр булып чыга. Бу гамәлгә катнашып булуларын инкар да итмиләр. Берәүләр ясаганны икенчеләрнең бузып китүе һәм сабак булырдай вакыйга турында тулырак Гөлназ Сайфетдинова. Вандаллар монда 17-сенә каршы төндә йөри. Кеше кара күрмәгәндә матурлыкны бозырга уйлаганнар күрәсең. Икенче көнне үк язуларны сөртәләр. Дөрес, кайбер урыннарда әйтик, менә бу эскәмиядә кара таплар әле дә калган. Бу вакыйга язу авторларының үзләре өчен дә эзсез тәмамланмый. Беренче булып бу гамәлгә тискәре мөнәсәбәтен президент ярдәмчесе Наталья Фишман-Бикмамбетова белдерде. Социаль челтәр аша ул язу авторларын табуда ярдәм итәргә чакыра, җаваплылыкка тартыр өчен. Камераларда яздырып барган берсе ясый, икесе карап тора, нидер сөйли. Мәгълүмати стендлар, утыргычлар электр тартмасына маркер белән кара язулар сызгалыйлар. Соңрак чүп тутырылган пакетларны да тибеп төшерәләр. Шәкелек алай эшләп ярамый. Кабахатлык. Әйбәтлек түгел инде. Оламалык, тагын нәрсә дип әйтим инде. Саклап кына бетереп булмый инде яшәклекне. Кешедә тәрбиялелек, тәрбияләргә кирәк дип уйлыйм. Тәрбияле булырга тиеш кеше. Шундый матур итеп ясаганнар икән инде үзебезгә күңелле бит. Конечно, стоит за это как-то наказать, найти, привлечь. Язу авторы тиз тоткарлана, калган икесе шаһид буларак бара. Кабан буе объектларына язу факт буенча полиция 1996 елга Самара кешесен тоткарлады. Әлеге факт буенча вандализм мәддәсе нигезендә җинаять эше ачылды. Тикшерү бара. Җинаять кылуда шикләнүче үз гаебен таный. Әлеге аңа читкә чыгарга ярамый. Штраф түләтерләрме, җәмәгать эшләренә җәлеп итәрләрме? Җәза турында әлегә әйтелми, тикшерү бара. Күпләр җәза катгый булырга тиеш дип саный, чөнки бөтен республика халкы бергәләп тирә-юньне тәртипкә китереп, уңайлатып торганда андыйларга сабак булсын өчен. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Кабан күле буендагы объектлардан язуларны бетергә кем ярдәм иткән һәм вандализм белән ничек көрәшергә? Бу хакта Наталья Фишман-Бикмамбетова фикерен «Реальное время» интернет басмасыннан укыгыз.
Татарстанның Яшьләр эшләре министрлыгы 18-дән 30 яшькәчә егет кызларны чираттагы торак конкурсында катнашырга чакыра. Быел фатирларда күбрәк, аларны республиканың төрле районнарыннан алырга мөмкин. 18-дә үк тораклы булу өчен нинди программада катнашырга һәм аның шартлары турында тулырак Фәрүзә Мәҗитова. В 23 у меня своя квартира. Александр Токарев фатир ачкышын ярты ел элек ала. КФУда укып, беренче курстан студентларның иҗтимагый тормышында кайный башлый. Конкурс, фестивальләрдә җиңә. Хәзер Россия Яшьләр берлегенең төбәк бүлегендә җитәкче вазифасында. Так как я уже в молодежной политике 6 лет, Яшьләр сәясәтендә мин 6 ел эшлим. Министрлыгы оештырган конкурсларда катнаштым, социаль ипотека буенча фатирны чиратсыз алу хокукына ия булдым. Бу программа әнә шундый актив егет-кызлар өчен махсус булдырылган. 7 ел эшли, 217 кеше фатир алган инде. Гаризаны Яшьләр эшләре министрлыгы кабул итә. Төп таләп яшьләр тормышы белән кайнау. Даими эш урыны да кирәк. Яшең 18-дән 30-га кадәр булуы шарт. Ә галимнәр 35 яшькә кадәр да катнаша ала. Уже имеется заявок. Бүгенге көндә без 50ләп гариза кабул иттек. Барлыгы 49 фатир уйнатачакбыз. Ноябрь азагында нәтиҗәсе билгеле була. Монда социаль ипотека программасында кебек торак шартлары исәпкә алына, документларны җыю тәртибе дә шулай ук беренче кертемдә кирәк. Социаль ипотекадан аермалы буларак, монда чиратка баскач та фатирны 3 ел көтәсе юк. Йортлар әзер булуга тапшыралар. Фатирны Татарстанның теләсә кайсы почмагыннан алырга мөмкин. Ә Казанда аны Салават күпре микрорайонында төзелгән менә шундый йортлардан бирәләр. Гаризалар кабул итәргә тагын бер атна вакыт калып бара, 27 августта соңгы көн. Документларны 5 эш көнендә җыеп бетереп була диләр министрлыкта. Актив яшьләрне көтеп калалар. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Тукай районында авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре активлыгын үстерүгә багышланган зона киңәшмәсе узды. Авылны саклап калыр өчен халыкны эш белән тәэмин итәргә кирәк. Бу хакта тулырак Илшат Аюпов. Югары пилотаж һәм WorldSkills сәламенең Казанга вертолетта чыгып килүе. Бик матур, уза бу прям бәйрәм сыман. Мин күкне сайлыйм авиацион бәйрәменнән Айгөл Бәдретдинова репортажы. КАМАЗ заводы автомобиль базарына нинди яңа машиналар әзерли, аларны йөртү җиңелме? Заводта эшләүчеләр нинди мәшәкатьләр белән яши? Бүген Россиянең иң зур йөк машиналары чыгаручы предприятиесенә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Анда нәрсәләр карады һәм кемнәр белән аралашты? Тулырак Рания Абдрахманова. Яңа КАМАЗ 54-901 моделе бу. Парламент башлыгы яңа машинаның руле артына утырып, аны шәхсән сынап карады. Янында КАМАЗ мастер командасы җитәкчесе Владимир Чагин үзе. Так, в целом впечатление. Не тяжело будет. Мощь, да? Это сделано в Татарстане. Монда йөк машиналарын КАМАЗның фәнни-техник үзәк хезмәткәрләре уйлап таба. Фәрит Мөхәммәтшин алар белән дә аралашты. КАМАЗ заводында бүген 33 меңгә якын кеше хезмәт куя. Шуларның һәр өченчесе яшь белгеч. Заводта социаль проектлар күп. Лаеклы ялга чыккан өлкәннәргә ярдәм күрсәтелә. Ана һәм бала махсус программасы бар. Аеруча да әһәмиятле булган вазифаларда хезмәт итүчеләр өчен махсус соцпакет гамәлдә. Фортуна была? Везет тем, кто везет. Фортуна была, нет? Попутный ветер, конечно. Җитештерү турында сораулардан көндәлек темаларга күчтеләр. КАМАЗ хезмәткәрләрен күбрәк ишек алларын төзекләндерү, балалар бакчасы өчен түләүләр, спорт темасы кызыксындыра. На сегодняшний день в нашем городе Бүген безнең шәһәрдә милли спорт дәрәҗәсе түбән, яшьләр профессиональ дәрәҗәдә спорт белән шөгыльләнсен өчен ярдәм итсәгез иде. В этом заинтересован должно быть само руководство, профсоюзный комитет и администрация города. Какой-то коренниковый базовый предприятие выступило спонсором содержателя. Это же и вам рекламу делают. И почему так не берется, значит, и между собой стоит, он там схватывается для того, чтобы кто-то футбол, кто-то хоккей вел. Это потому что реклама. Монда очрашуларны Дәүләт Советы рәисе даими рәвештә уздыра. Сүзләренә караганда, әлеге сәфәрләрдә иң мөһиме халык белән күзгә-күз очрашып, аларны борчыган мәсьәләләр хакында турыдан-туры сөйләшү. Чаллыдан Рания Абдрахманова, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Районнарда авылларны сакларга теләгән фермерлык эшен алып барырга җыенган кешеләрне эзләргә һәм табарга бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җирлек башлыкларына шундый бурыч куйды. Ул Тукай районында фермерлык эшенә багышланган киңәшмә уздырды. Ел саен федераль һәм республика бюджетыннан авылда кече хуҗалыкларга ярдәм өчен 2 миллиард сум акча тотыла. Җитештерген товарның яртысы аларга туры килә. Авылда эш урыннары булдыру авылны саклауның бер алымы ул. Бу хакта тулырак Илшат Аюпов.
Меңнехужин фермер хужалыгында төрле тукымдагы меңләгән сарык венгер сыерлары, атлар, тавык чебешләре тоталар. Булар барысы да бер урында. Бу иң заманча ферма. Вот 120 килограмм, 140 килограмм бараны. Әбирдә инде яшел чәйгү белән шөгыльләнәләр. Бәрәңгене үстерү генә түгел, саклау, эшкәртү, сату нокталарына җибәрүдә җайга салынган. Фермер хужалыгында үстерелгән бәрәңгене менә шундый рәвешле эшкәртәләр дә. Ул төрле зурлыктагы капчыкларга тутырылып, 1 килограммнан 25 килограммга кадәр сәүдә нокталарына озатыла. Biz uyuштырдык, Аллага шөкер, хәзер кооператив единство, кооператив бердәмлек дип атала. Бу инде безнең, значит, бөтен фермерларга да бик кирәк бер киләчәктә менә бергәләп продукцияны объединять итеп. Агрофирма Каманың семинарлары. Семинарга алып булыр микән соң? Хәтта Тукай районы хезмәтчәннәренең башка өлкәдәге уңышлары белән күргәзмәдә Фәрит Мөхәммәтшин таныша. Ел әйләнәсе гөмбә уңышы алучылар да бар. Безнең цех 500 квадрат метр. Көненә аена без 8 тонна гөмбә җыеп, эшкәртеп, шул шелтәрләргә халыкка җиткерәбез. Мы ежегодно собираемся 2 раза вот в таких кустах, как сегодня в Тукаевском районе, и каждый раз получаем возможность убедиться и увидеть, чем занимаются люди. Бүген зона киңәшмәсенә якын тирә 15 район активы җыелган. Алдагылары Теләче, Аксуба, Яшел үзәндә узды. Бу республик күләм шундый очрашуларның соңгысы. Село это, конечно, не только сельское хозяйство. Авыл җирлек ул авыл хуҗалыгы гына түгел, тик алайда бу өлкә иң мөһиме булып кала бирә. Аграр министр үз чыгышында республикада 38 программа эшләү, шуның нәтиҗәсендә фермер хуҗалыкларында маллар башы артуы, шәхси хуҗалыкларда савым сыерлар кимүен әйтеп үтте. А мы ставим задачу, дочь, по одной корове добавьте, значит, хотя бы, если это показатель, 985 поселений, уже почти 1000 коров. Зона киңәшмәсе диалог формасында күп фермерларны борчыган мәсьәлә җитештерелгән товарны сата алмау мәсьәләсе. Моннан чыгу юлы фермерларны кооперативларга берләштерү. Кызыксындыру кирәк. Инде менә эшмәкәрләрне табып, актив булган кешеләрне табып, районда яшәүче, авылда яшәүче кешеләргә яңа грантлар, яңа форма, аларның тормышын җиңелләтү мәсьәләләрендә алар шулай иттереп бурыч булып тора. Безнең менә хөкүмәт алдында, район җитәкчеләре алдында. Бүгенге зона киңәшмәсендә һәр авыл, район башлыкларына шундый бурыч куелды. Авылларда дәүләт программаларын тормышка ашыру, халыкка төрле ярдәм даими алып барылырга тиеш. Тукай районыннан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Татарстан Дәүләт Советына депутатлары сайлауга 20 көн калды. Республика халкы тавыш биргә җыенамы, алар кемне сайларга планлаштыра? Без бүген сорауларны Казан, Әлмәт һәм Түбән Кама шәһәрләрендә яшәүчеләргә бирдек. Сайлауларга барам, әлбәттә барам. Чөнки инде бу илебезнең, республикабызның киләчәге бит, шулай бит, сайлауларга барырга кирәк. Ә менә кемне сайлаячагы һәркемнең үз эше, аны әйтмим. Һәр вакыттагыча мин сайлауларга барам. Бу минем шәхси бурычым дип уйлыйм. Һәм инде кемне сайлауда, бу минем үз фикерем. Мин сайлауларга барам. Мөхәммәтшин өчен сайлыйм. Справедливость. Да. Почему? Ну, потому что чтобы справедливость была. На выборы идете? Обязательно. За кого будете голосовать? За Единую Россию. Почему? Мне нравится Путин. Не знаю еще не думала. Барам, обязательно. За партию Единой России. Сайламадым әле, уйламадым. Уйлыйсы бар. Сайлауларга барачаксызмы? Әлбәттә. Кем өчен тавыш бирәчәксез? Аны әле сезгә әйтә алмыйм. Яхшы кешегә бирәмен. Бердәм Россия өчен. Менә ни өчен? Бөтен әйбер устраивает пока. Краснодар краенның Таман култыгы төбеннән Бөек Ватан сугышы елларында бәреп төшерелгән самолет калдыкларын тапканнар. Аның белән Татарстан очучысы идарә иткән булырга мөмкин. Сүз пилот Александр Крупнов турында бара. Соңгы хәрби биремен аның Краснодар краенда үтәве дә билгеле. Туганнарын табу ниятеннән эстабарлар халыкка мөрәҗәгать итә. Игътибар итегез, бәлки сез Круповның туганнарын беләрсез. В июле 2019 года в этом месте в 150 метрах от берега обнаружен советский истребитель ЛАГ-3. Таман сүзе тәрҗемәдә сазлык дигәнне аңлата. Бөек Ватан сугышында биредә кан кыйгыч бәрелешләр баруы мәгълүм. Су астында әле дә дәһшәтле елларның телсез шаһитләре ята. ЛАГ-3 самолеты шундыйлардан, аны фашистлар 1943 елда бәреп төшергән. Предположительно,
Әлеге очкыш белән 979-нчы һөҗүм полкы лейтенанты Александр Леонидович Крупнов идарә иткән дип фаразлыйбыз. Аның тумышы белән Казаннан булуын ачыкладык. Он у нас в книге памяти числился уже погибшим 25 февраля 43-го. Правда, не было точно указано место. Александр Крупнов дигән солдатны 1918 елда Казанда тууы раслана. 20 яшьтә хезмәткә алынган. Батырлыгы өчен Кызыл йолдыз һәм Кызыл байрак орденына лаек. Соңгы һөҗүмгә 1943 елның 25 февралендә чыгып китә һәм әйләнеп кайтмый. Совпадает информация. Мәгълүмат 100% туры килә. Эзләүчеләр нәкъ Александр Крупновның самолетын тапкан булырга тиеш. Солдатның әнисе Биектау районында Бияз тирәсендә яшәү мәгълүм. Һәр хәлдә улының вафаты турындагы кагазны шунда җибәргәннәр. Башка мәгълүмат юк, әмма Александрның Кырымда да элемтәсе булырга мөмкин. Татарстандагы военкоматта исәптә торса да ул Кырымнан чакырыла. Александр Крупнов турында нәрсәдә булса белүчләрне экранда күрсәтелгән номер буенча шалтыратуларын сорыйлар. Александр Крупнов идарә иткән самолет әлегә су төбендә, пилотның кабинасы асты өскә килү сәбәпле әлегә аның мәетен тапмаганнар. Әмма тапкач юк, җирләр өчен Татарстанга җибәрәчәкләр. Самолетны исә яңартып Краснодар өлкәсендә һәлак булган очучыларга һәйкәл итеп куярга җыеналар. Моннан 2 ел элек без Архангель өлкәсендәге шундый бер тарих турында сөйләгән идек. 1955 елда югылган Рабис Валиевның туганнары Татарстанның Әтнә районында табылды. Бу юлы да битараф калмасагыз иде. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Көчле тавыш акымында югары осталык хозурында бу елларда Казанда мин күкне сайлыйм дип аталган авиация томашасы узды. Быелгысы 7-нче болытларны ярып очкан стратегик бомбардировщиклар Рус пилотаж төркеме чыгышы һәм WorldSkills сәламенең башкалага вертолетта очып килүе алдагы репортажда. Казан өстеннән аюлар оча, бу шаяру түгел туры мәгънәсендә. Ракеталы Ту-95 МС стратегик бомбардировщикларын бөтен дөньяда шулай дип атыйлар. Аю артыннан донлыклы Аккыш, Россия авиациясының горурлыгы Ту-160, русча әйткәндә Белый лебедь. Махсус шулай әкрен оча, барысы да күреп өлгерсен өчен. Какие красивые вы самолеты для нас делаете. Карагыз әле, сез безнең өчен нинди матур очкычлар җитештерәсез. Сезгә рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки сирәк шәһәрдә авиация көнен шулай зурлап үткәрәләр. Мин күкне сайлыйм бәйрәме Казанда инде 7-нче мәртәбә үткәрелә. Самолетлар күктә очканда, җирдә аларны җитештерүчеләр карап сыклана. Стратегик авиация әлеге самолетларны үзем сынадым һәм шуның белән горурланам. Бу югары тавышлы ракета ташучы бомбардировщик Ту-22 М3. Аның камилләшкән төрен хәзер Казанда ясыйлар. Татарстан. Самолет төзүчеләр гаиләсендә Татарстан әйдә баручы урын алып тора. Без очкычлар, вертолетлар, авионика җитештерәбез. Шулай ук авиация тармагындагы машина төзелеше дә камил бездә. Рус пилотаж төркеме чыгышы бәйрәмнең иң югары ноктасы булгандыр мөгаен. Күктә катаулы фигуралар ясаган очкычларга карап, күпләр хәтта аларны фотога төшерергә онытты. Бик матур уза, бу прям бәйрәм сыман. Сабантуйда булай узмый. Я выбираю небо. WorldSkills сәламәдә күкне сайлады. Нәкъ менә шулай дөнья чемпионаты символы Казанга килеп җитә. Вертолетта очып. К нам приехали лучшие специалисты. Безгә дөньяның 63 иленнән үз эшләрендә иң-иңнәре килде. Алар һәм безнең яшь белгечләр, остазлары үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтәчәкләр. Әлемнең киләсе тукталышы WorldSkills Казан чемпионатының ачылышында. Бер атнадан азрак вакыт калды. Чемпионатны кабул итүгә Казанның ничек әзерләнүен күрү сөендерә. Авиация бәйрәменнән Айгөл Бәдретдинова, Салават Мөхәммәдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызны спорт яңалыклары белән Илдар Софиевның дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Рәхмәт Фәнис, Турбин командасы җанатарларны тагын җиңү белән шатландырды. Спорттагы һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Мәскәү өлкәсендә Россия укучылары арасындагы спартакиаданың финал ярышлары үтте. Ирекле көрәш буенча кискен бил алышуларда Татарстан кызлары бронза медальләр белән бүләкләнде. Рубин футболчылары үз кырында уңышка иреште. Рубин футбол командасы үзәк стадионда җиңү яулады. Казанларның көндәше Арсенал футболчылары иде. Бу очрашуда бердән-бер хәл иткеч голны Евгений Марков кертте. Рубин уенчылары шулай итеп сезон башындагы уңышсызлыклар өчен җанатарлар алдында җиңүгә сәләтле булуларын күрсәтә. Бу җиңү хаталар өстендә җиренә җиткереп башкарылган хезмәт нәтиҗәсе. Бу атна ахырында Роман Шаронов җитәкчелегендәге коллектив кунакта Ростов белән очрашачак. Ознакайда сәламәтлек һәм физик тәрбия көнен билгеләп үттеләр. Әлбәттә, мондай чараны ярыштан башка күз алдына да китереп булмый. Гомумән, Ознакай районы республикада күпләргә үрнәк булып тора.
Спорт һәм сәламәт яшәү рәвешенә багышланган әлеге спорт чарасы зур бәйрәмгә тиң. Монда иң актив ознакайлар җыелган. Спортчыларның уста чыгышлары башкаларда да кызыксыну уята. Бүтәннәр дә тартыла дигән сүз. Спорт белән шөгыльләнү өчен районда бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Ознакайда еш кына Татарстан күләмендәге ярышлар оештырылып тора. Кыскасы, спорт һәм физик тәрбия чын мәгънәсендә яшәү рәвеше. Яңа спорт объектлары ачыла. Соңгы елларда гына күп спорт объектлары ачылды. Чатыртау арена, бассейн, хәзер теннис буенча зур теннис белән шөгыльләнү өчен зур теннис спорты була, спорт комплекс була. Шулай инде авылларыбызда яңа спорт площадкалары ачабыз. Ишек алларында, мәктәпләрдә яңа спорт площадкалары ачыла. Районда даими рәвештә төрле дәрәҗәдәге ярышлар уздырылып тору республика дәрәҗәсендә дә чагылыш таба. Ознакай спортчылары һәр чарадан медальләр белән кайта. Хоккей, футбол, көрәш һәм башкаларда ознакайлар беренчеләр рәтендә. 2018 елда алар Татарстанда иң алдынгы һәм иң югары нәтиҗәләр күрсәтүче шәһәр булып танылган иде. Казанның теннис академиясе базасында халыкара турнир үтте. Ярышларда 17 яшькә кадәр булган егетләр һәм кызлар осталыкларын күрсәтә. Россия спортчыларыннан тыш җиңү яулау өчен Франция, Украина, Үзбәкстан һәм Европаның башка илләреннән дә вәкилләр килгән иде. Татарстан данын 10 спортчы яклады. Виолетта Бородина, Алиса Надейкина белән дуэтта парлы төрдә чемпион булып танылдылар. Бородина аерым төрдә дә көмеш медальгә ия, ә егетләр арасында Давид Минневалиев парлы һәм аерым төрдә көмеш медаль иясе булды. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsuzakmaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аз болытлы һава, температура 29 градус. Республикабызда иртәнге сәгатьләрдә яшен булачак, көндез явым-төшем ихтималы аз, температура әллә ни үзгәрми. Төньяк чыгышта җылылык 28 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида бераз яңгыр явачак, җил көньяктан талгын. Антициклон тәэсирендә алдагы көннәрдә һава шартлары уңай сакланады, фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава, һаваның дымлылыгы 70%. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн кояшлы һәм җылы булыр дип көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава, температура 26 градуска кадәр. Кул чатырсыз калган кешегә нинди яңгыр яуса да начар ди халык әйтемнәрендә. Күңел кояшын югалтмасак иде. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясез дәвалау технологиясе авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәвалануны киңәш итмибез. Без алдынгы технологияләр ярдәмендә операцияләрсез буыннарны терлекләндерәчәкбез. Төрле яшьтә, тулы тормышка хәрәкәтләрдә чикләүләрсез һәм авыртуларсыз әйләнеп кайтырга мөмкин икәнлегенә доктор Оз медицина үзәгенә килеп инанып. Это успокаивающая терапия вместе с Акбарсбанком. Примите удобное положение и расслабьтесь. Процентная ставка на потребительские кредиты со страховкой 10,9%. Не от 10,9, а ровно 10,9. Если вы не клиент банка, тоже 10,9%. Ни больше, ни меньше. На этом все. Еще увидимся. Тапшырылның иганәчесе Акбарсбанк ачык акционерлык җәмгыяте. Акбарсбанк ул шәхси генә түгел, шулай корпоратив клиентлар өчен дә финанс хезмәтләренең барлык төр операцияләрен үтәүче универсаль банк. Акбарсбанк сезнең шәхси банк. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава, температура 27 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркәмеш баганасының 758 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 66%. Җирнең магнит каратыныч. Һава торышының иганәчесе Медэксперт клиниклары шелтәре. Медэксперт ул эш медицина үзәге, югары категориялы табиблар, 10 еллык эш тәҗрибәсе һәм яңа җиһазлар белән заманча дәвалау методиклары. В клиниках «Медэксперт» вы можете пройти диагностику мочеполовой системы у ведущих урологов и гинекологов, пройти УЗИ обследование экспертного уровня и получить необходимый курс лечения. А в честь нашего юбилея мы дарим 10% скидки на все услуги клиники.